Bismillah. Assalamu alaikum rahmatullohi barakatuh. Bütün туганларга, bütün Башкортстан халкына һәм күрше, дуст, үзебезне Татарстан якын республикага. Мин birinchi martaba ulandim da mana shulay video o'zimni пока ko'rsatmishi boshlarga uladim. Kelib chiqarmikan bilmayman endi. Allohga topshirdik. Mana shunday hal. Bilmayman endi o'zimni nechik tanishtirib o'tirga. Tege bir narsalarni so'lasam durustmi, yo'qmi? Kommentariyalar, narsalar bularga может. Ну, тырышып карыйм инде менә. Тырышып карыйм, сөйләп үземне, фикеремне җиткезергә. Мин Башкортстандан булам. Шулай, Башкортстандан Минин кебек кешеләр бар. Бәлки мин алар кебектер. Тырышам инде татар телендә сөйләргә. Үземне, минем милләтем буенча әйтеп үтсәк, мин андан-мондан сикереп үтеп сөйлим инде. Чөнки минем теге сораган кеше юк. Мин үзем фикерләшеп, менә шулай видеолар ясыйм инде. Аллага тапшырдык. Кайсыдыр җире бәлкем әйбәт булмас, әйбәт булыр, мин белмим. Шулай менә. Көн кебек инде. Менә Аллага шөкер бүген менә бик әйбәт, җылы. Шул 10 градус бардыр инде, шулай. Ярар. Мине темаларым инде бик теге проблемный дип әйтсә дә була инде. Дөресен әйтсәм, теге эчтә тора теге бөтен тема. Аны ничектер чыгара кирәк, сөйләргә кирәк, чөнки мусульманбыз. Теге рух, җан дигән кебек барыбер тик куймый инде. Чөнки теге дөрестлек, әйбәтлеккә индәгән кеше мин уйлыйм бер кашанда яман булмаска тиеш инде. Бәлкем кайсыдыр җирләрдә мин бик резко сөйләргә. Но мин тырышырмын ничектер кешеләргә җиткезергә инде. Мин үзем авылдан, кстати, мин үзем авылдан булам. Туып үскән җирем шәһәрие. Но соңрак авылга күчәргә булдык. Авылдан авыл малае инде. Шулай дип үземне хис итәм. Шуның өчен тырышам. Кибер, кешедә кибер булмаслыкка, менә шундый кешеләр Аллага бик якын дип уйлыйм. Чөнки кибер у беренчедән зур кешедә теге яра дип уйлыйм инде, теге эшен ашый торган нык зур проблемный нәрсә инде. Ну, ярар. Мине темам шул Башкортстан темасы, татарлар, башкортлар. Менә безне халык инде. Мин үзем метис, мин үзбәк, башкорт, татар. Перечислять итәм нәрсәгә, чөнки менә шулай мине әтием, әнием шулай булгач, менә мин шундый. Шуның өчен менә 5 минутта туктатырмын инде, наверное. Хәзер карыйбыз.